fındıksızlar Kuşu ve bağlar iyiydi Solda bütün güzünü Eyde kız bir gelip şırılır Turgaylar günleşsinler Sizge bizning jırlarımız Bəxtlər öləşsinlər Hüseyin'im Ol bizning kompozitör İşitganiz bardır bir Kileri matur matur Eylegiz bir gelip şırlayıp Turgaylar günleşsinler Azadlık ileri sizge Gədurlin Bizning şoşa bayanşı Minne şoşana kiyevge Kızlar yapışıp şıkmakşı Eyde kız bir gelip şırlı Turgaylar günleşsinler Rinatның ileri sizge Bəxtlər öləşsinlər Üstüflər bilalını biləsiz Kürgəniz var bulay Uçırlağanda toqlaylar Turayda hər bir turgay Turgaylar günleşsinler Söhbetinin şırları sizge Bəxtlər öləşsinler Yıldızlar kupkuge bizde Kıyaşımız birgene Yaşda bizdegine Kursiz müzikizde Eyde kız bir gelip şırlı Turgaylar günleşsinler Zeynep'nin şırları sizge Bəxtlər öləşsinler Başka artistlarımız var Tanıştırırmın eli Soruluş dilim ağarga Siz dostlar dilisizmi Eyde kız bir gelip şırlı Turgaylar günleşsinler Sizge bizning jırlarımız Bəxtlər öləşsinlər Eyde kız bir gelip şırlı Turgaylar günleşsinler Sizge bizning jırlarımız Bəxtlər öləşsinlər Bəxtlər öləşsinlər Hayırlı kech, hurmatli tomoshachilar.
Mana şulay etip jaylığına bir köy bilen bugün konsertimizni başladık. Şundan da bugün siz konsertda bizning jırçılarыбыз Zeynep Farkıddinova, Züfer Bilalov, kompozitorыбыз Ozat Hüseyin, muzikantlarыбыз Rinat Sibgatullin, İlgizar İbrahimov, büyüşübüz Halisa Şarapova ham Vladislav Bilov jetekçiliginde büyük gruppası bilen tanışırsız. Şulay yok benim bilen degen qabat işraşırsız. Alkışlarınız kerek tügül idi de indi jarar indi. Жаңа жырлар тыңларсыз, яңа көйләр, яңа хисләр, яңа тоҗулар белән иләрегезгә кайтып китерсез. Шулай итеп концертыбызны башлый, халкыбыз күңеленә капкадагы сандугач булып кергән җырчыбыз Зөфәр Билалов. Туган җирем сөйгән авылым дөньяда берәү генә. Аның бары берәүлеге белән бар җиһан белән. Әгәр дустым безнең авыл тик шулай матур дисәң, серен әйтәм авылым матур, матур кызлары белән. Әгәр дустым безнең авыл тик шулай матур дисәң, серен әйтәм авылым матур, матур кызлары белән. Хан кызыннан чибәррәк авылымның гүзәлләре, кара кашлы, нечкә билле, йөрәкне бүтәннәре. Әгәр дустым безнең авыл тик шулай матур дисәң, серен әйтәм авылым матур, батыр егетләр белән. Әгәр дустым безнең авыл тик шулай матур дисәң, серен әйтәм авылым матур, батыр егетләр белән. Әгәр дустым безнең авыл тик шулай матур дисәң, серен әйтәм авылым матур, батыр егетләр белән. Әгәр дустым безнең авыл тик шулай матур дисәң, серен әйтәм авылым матур, матур кызлары белән. Серен әйтәм авылым матур, матур кызлары белән. Зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачы дуслар. Менә кабатта шушы мәхәббәт бинада сезнең белән шушы матур гөлләр арасында күрешүебезгә бик шатмын. Һәм концертыбызны Башкортстанда бик популяр композитор Роберт Тимербаевның "Авылым" җыры белән башладык. Ә хәзер сезнең өчен берничә лирик җырымны җырлап узасым килә. Бу җырлар арасында яңалар да бар, күпмедер сезгә ишетелгән җырлар да булыр. Ә менә хәзер башкарачак җырым инде сезгә шактый таныш җыр. Бу җырның шигырь авторы байтак кына җырлар иҗат иткән шагыйрь Илсур Хөснетдинов, кийин Ганс Сайфуллин иҗат итте. Нишлим инде. Нишлим инде бәгърем сагынуга, төзеп булмай йөрәк
Рәхмәт. Зур рәхмәт матур чәчкәләрегез өчен. Ә хәзер тагы да шушук автор, шушук шагыйрьнең яңа гына иҗат иткән шигырене яңа җырлап узарбыз. Сезгә таныш композиторыбыз, музыкантыбыз Азат Хөсәенов иҗат итте бу җырны. Бу җырның темасы да минем өчен якын. Шуннан да менә кышларга багышланган җыр бу. Элек бәләкәй чакларда безнең көз көннәрендә инде безнең авыл турысыннан кырказлары китә торган иде. Гел безнең йорт турысыннан менә бу кырказларның шушы көз көне җылы якка безнең китүләре шуннан да үзенә күрә бер моң сала күңелгә. Менә бу шагыйрь бездә шушы хисләрдән чыгып, шушы хисләрне тоеп иҗат иткәндер дип уйлыйм бу шигырьне. Бу җырны сезнең хөкемегезгә башкарып узам. Илсур Хөснетдинов шигыре, Азат Хөсәенов көе Кышларым.
matur Şaşı koşuları yüreklerde izler kaldı Min kütken gün sizni kütelermi Kış paylarım şunu Azat Hüseyinov. Zor rahmat. Zor rahmat. Soňa kalmadyň. Rahmat. Zor rahmat. Teşekkürler için. Hürmetli dostlar. Hazır. Mana şuşy zalda oturuşy barlyk matur apalar, abylarynyň ýaş şaklarynda rahatlanıp ýyrlap bergen bir jyrlарын ýyrlap uzam. Bu biz kiçkine şaklarda 70-nji 80-nji ýyllar meken, mana hazır ansyn dürüst gene aýtyp bere almaým, ýalganlarmy diýip gorkam. Şol ýyllarda populär bolgan bir jyryny başgaryp uzabys. Zinnur Gibadullin ijad etken jyr Ýaşligim tugaýy. Soyrama kalemine
yaşlığı tuğaya unutmaz yaşlığı tuğaya Зур рахмет. Bir яңа җырыбызны сезгә җырлап узам. Минем якын дустым бергә Мәдәният институтында укыганда җырлар язып, җырлар җырлап йөргән дусларымнан берсе. Хәзерге вакытта Казан дәүләт консерваториясендә композиторлыкка укый торган егетебез Илфат Дәүләтшинның Сафуан Муллагалиев шигыренә иҗат иткән җыры Түзәлмәссең, гүзәлем. Ayga qarayım jirden izleyim Күренмей кеткен өзің Jirдәміз, көктәміз Йөрәгімдә сен үзің Бәхетің белән бергә син Йөрәгем түрләрендә Кавышырбыз дип уйладым Рәсмеңне күрәмен дә Камар таммый калмас яңгыр Şəşək atar güllərim, güller arasına girmir, güzelməsin güzelim. Kamar tanmayıp almaz yağmur, şəşək atar güllərim, güller arasına girmir, güzelməsin güzelim. Kendine jirdemiz, көктеміз Canım niye yağmur yağmay Elle bulut gitkenimiz Bulutma varmaz mikenli Yağmaz mikenli yağmur Geni bulutunu yandıra Turgan uşak sinde ol Damar tapmayıp olmaz yağmur Şəşək atar güllərim Güller arasına girmir Güzelməsin güzelim Kamar tanmayıp olmaz yağmur Şəşək atar güllərim Güller arasına girmir Güzelməsin güzelim Kamar tanmayıp olmaz yağmur Şəşək atar güllərim Güller arasına girmir Güzelməsin güzelim Kamar tanmayıp olmaz yağmur Şəşək atar güllərim Güller arasına girmir Güzelməsin güzelim Kamar tanmayıp olmaz yağmur Şəşək atar güllərim Güller arasına girmir Güzelməsin güzelim Güzelməsin
Evet. Rahmet. Mena. Сиңа яртысы. Жара өзіңді. Зур рахмет. Рахмет. Züfer Bilalov. Karjinni bilen. Ey aptıradın indi. Şeşek tutkanı yok mu neysin senin? Kol çapkaş men tutturam. Rahmet hürmetli tamaşaçılar. Konsertimizni devam etdi. Tataristonning atqazangan artistkisi Xolisa Sharapova. Shayan biyu. Işık oldinda Xolisa shibilari bilan nidir söyleşe. Xolisa Sharapova. Hürmetli tamaşaçılar, Tatariston televideniyesine Olmaz Hamzin koyda ekan
bir de ekranlarda görünmeye başladı degan bek ko'p gina xatlar kela başladı. Şundan da hürmetli tomaşaçılar, komandirovkalarda bek ko'p bolu sebepli sizning bilan bek siyrak uchrashirga to'g'ri kela. Әлі көптен түгілгенә мен Америка Qo'shma Shtatlaridan aylanib qaytdim. Аңа кадәр Японияда, Кытайда, Австралияда, Индияда, Африкада, Бразилияда, Францияда һәм Европаның күп кенә башка илләрендә булырга туры килгән иде. Бу илләрдә булуымның максаты көлки ярышларында катнашу иде. Моның өчен мин Татарстан телевизионыннан хөрмәтле хатын-кызларыбызның тормышын чагылдырган берничә күренеш алып барган идем. Әйтик, менә мондый күренеш. Асфальт җәюче хатын-кызлар күренеше. Моны күргәч, Америкада юри төшерелгән дип белеп башта көлделәр, аннан соң шыракырып җыладылар. Ничәнче урын бирделәр дисезме? Конечно, беренче урын. Көлке бит. Аннан соң тагын менә мондый күренеш. Сәнәк белән кайрып алып, искирт башына салам ыргытучы, яки эрекене калагозы кырларыны да чигендер алучы хатын-кызлар күренеше. Моны күргәч, авызларын ачып катып калдылар. Әле бәлки шулай тора торганнардыр һаман. Ничәнче урын дисезме? Конечно, беренче урын. Көлке бит. Аннан соң менә тагын бер күренеш. Исерек ирен сыртына салып, ике қолына 4 сумка көтәргән 5 баласын ертеп кайтучы хатын-кыз сюжеты. Моны күргәч, көлә-көлә телсез калдылар. Шуңа күрә ничәнче урын биргәннәрен белмичә кайттым. Бу күренешне Африкада бер нигерга күрсәткән идем. Маймыл булып, маймыл сыртына тагын бер маймыл күтәрсә күтәрә ди, ләкин ике қолына 4 сумка күтәреп кайтырга ул ишәк түгел ди. Ә үзе нигерне әйтәм, агарды да катты. Ул илләрдә хөрмәтле хатын-кызлар, сез инде хатыннар ничек тора дип уйлый сорый торгансыздыр инде, әйме? Шәп торалар, бәк шәп торалар. Хәтта шәп дигән сүз туры килеп бетми. Ни то слово, менә, ни. Хәтта ул аларның ничек торганын безнең әдәбиятта сүз итеп бетми, менә шуны тасвирлау өчен. Менә әйтик инде оҗмакта кебек яшиләр дисәм инде, оҗмактан кайтып мактап сөйләгән кешене күргәнем юк. Коммунизмда яшиләр дисәм, аны түзеп бетереп булмады. Ничек кирәк шулай яшиләр дисәм инде, кем белән тели шулай торалар дип аңлыйсыз инде сез, әйме? Нәрсә кирәк шул бар? Ни телисең шуны ашыйсың, эчәсең, банан, виноград, гранат, апельсин, мандарин, ирләр эчмиләр, хатыннарына чәчәкләр алып кайтып үбеп кенә торалар. Апа җаным, нәрсә булды? Куштан яздың мәллә? Үлмә, апа, 03, апа җаным, үлмә. Апа җаным, үлергә. Син нәрсә үлергә? Апа җаным, ана асфальт җәюче хатыннар. Ана искирткә саламырга, ана чигендер җәюче хатыннар. Ана, әле бит синең апа күрә нишләп ашыгасың? Кырып бик хитри үлергә маташа. Ана колбаса саталар, ишсызлы. Ана кабырга саталар. Әле бүген генә акча алыштырмыйлар, юк көтелми әле. Кыры син ана үлергә маташа. Синең бит әле фатирыңа тимер ишек куйдырасың бар. Куйдыр, ату басалар. Синең бит әле безработный булып яшисең бар. Эшләп рәхәт күрмәдең. Эшләмичә рәхәт күрсәтәләр ди. Синең бит әле ваучерың бар. Кая куясың аны? Син бит әле приватизацияләнмәгән бит әле. Син бит әле коммунизм төземәгән бит әле. Ой, хитри, кыры, җайлыгына үлеп китмәкче, кыры, бар кешеләр, хитри кешеләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур, хөрмәтле тамашачыларым. Концертыбызны дәвам итә татар эстрадасының иң гүзәл, иң популяр җырчысы Зәйнәп Фәргетдинова. Yağma hava
Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә насыйп булгач, сезнең белән бүген тагын шушы залда очраштык. Сез бүген яшь авторларыбызның яңа җырлары белән танышырсыз һәм шулай ук инде яңгыраган җырларны ишетеп үтерсез. Хәзер сезнең өчен башкарачак җырыбыз яңа җыр. Азат Хөсәйновның Илсур Хөснетдинов шигыренә иҗат иткән җыры булыр Чишмә. Бала чакта чишмә суын эчеп, тыңлап иде кошлар сайравын, чишмәләрең моңлы чылтыраган, үсеп җиткәч кенә аңладым, чишмә, чишмә
Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Халкыбызның танылган композиторы Шакир Мәҗитовның Сибгат Хаким шигыренә иҗат иткән җыры Юксыну. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.
Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Илфат Дәүләтшинның Шәмсия Җиһангирова шигыренә иҗат иткән бер яңа җыры белән сезне бүген таныштырабыз. Авылларда хәзер өмәләр бит, туйлар, бәйрәмнәр чоры. Каз өмәсе дигән бер җыр тыңлап узыгыз әле. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Ямлы визелгән кызлар төсле, чәчәкләрен иснәп йөрим бигрәкләрдә хуш исле, җиләкләрен җыям, гәзитләрем тулганчы, йөрим әле кырларымда күңелләрем булганчы, җиләкләрен җыям, гәзитләрем тулганчы, йөрим әле кырларымда күңелләрем булганчы. Җиләкләр алдымда аша карап алдына, әллә инде беткән дисәм тагда чыга каршыма. Җиләкләрен җыям, гәзитләрем тулганчы, йөрим әле кырларымда күңелләрем булганчы. Җиләкләрен җыям, гәзитләрем тулганчы, йөрим әле кырларымда күңелләрем булганчы. Ямлы визелгән
Zeynep Ferhatdinova. Rahmat, hurmatli tomoshachilar, bek zo'r rahmat. Mana tomoq kebib ketdi bitali. Shayshasi kela. Mana bugun konsertdan qaytamda bir o'tirib shayshamali. Shayshamali bugun konsertdan qaytqach bir o'tirib. Shikar bilan. Shikar bilan men shayni. Rahatlanib shikar bilan. Men bilam shikarni. Ko'rganim bor. Mana shul ilk ko'rgan shikar bilan shayshamali bugun konsertdan qaytqach bir o'tirib rahatlanib shikarlab. Ko'zni yomam ko'z oldidan shikar kela. Mana shuning bilan shaysham. Kunda shulay isham men shayni. Mana bugun konsertdan qaytamda shayshamali bir o'tirib shikar bilan. Men bilam shikarni ko'rgan bor. Ko'zni yomam ko'z oldida shikar kela. Mana shu bir postoyanni shulay isham shayni. Mana hozir konsertda qaytamda shayshamali shikar bilan. Ko'zni yumib, ko'z oldidan shikar kela. Mana ko'zni yumsan kela, mana hurmatli tomoshachilar, ko'zingizni yumaqsizlar mana. Ana shikar deb turam. Taraqan ekan. Yo'qchasi borlarning mana shikari. Biz balakay chaqda abining shikari bor ya. Abining shikari, nishi ketib ko'rsa, abi shikari. Vatadrida biradri. Abi shikari. Babayga da biradri. Bizga da bizga. Abi shikari. Abi молодец. Biz shikar bilan chadik shayni. Annasi boboy olib qaytdi shikar. Boboyning shikari. Baba shikari. Abiga da biradri. Bizga da bizniki. Baba shikari. Biz shikar bilan chadik shayni. Ondan sonra abi tush pishirib isha boshladi. Shikar kerak miydi? Kerak deydi uni. Men tushdagina ko'ra boshladim shikarni. Abi tush pishirib isha shayni men tushda ko'rgan shikar bilan isha boshladim. Shayni. Mana shunday shikarli zamonlar kelib jetdi. Mana hozirgi qabaq shikarli zamonlar kelib jetdi. Mana hozir qaytabda bir o'tirib chay ichab shikar bilan. Ko'zni yumamda ko'z oldida shikar kela bilan shuning bilan shaysham. Mana sizda qaytirsizda ko'zingizni yumarsiz, ko'z oldingizga shikar kelir, shuning bilan shaysharsiz. Tamli bo'lsin shaylaringiz. Shayi bo'lsa. Rahmat, Dikzir. Hurmatli tomoshachilar. Teatr bufetiga shikar kelganda hozir bir o'tirib rahatlanib chiqib shay ishingiz bir 25 minut yetarmi? Shular aytib 25 minutlik tanaffus shikar bordi shay ishingiz. Hurmatli tomoshachilar, men sizni oldiganim, g'afur etingiz, bufetda shikar bo'lmagan ekan, likyor bo'lgan ekan. Konsertimizni ikkinchi bo'ligini boshlaydi kompyuter kompozitor Ozod Husayn. Ozod Husaynning o'zi yozgan kuylarini tizma.
Hörmetli dostlar, manası bolayındı anan. Manası trombon bolayındı. Manası Yapon burenesi. Gadette başka muzikantlar Yapon taktasında oynuyorlar. Mana Ozat bizning Yapon burendesinde oynayındı. Manası kompozitor indi. Mana bütün süpürge kompüter kompozitor Ozat Hüseyin bolayındı. Konsertimizni devam etdi. Sizning alqışlarınızdan ayırıp bölüp alıp kirip ketgan jirchimiz Zufar Bilalov. Acır yırlı Biyip tura tal bire Dallarga kuşulup birge Aşkını kıra yürek 18 yaşım yazı Menge ödemezsen kebek Farimini yaptı dünyaga Bir mıngayıptır gülüm 18 yaşım yazı Menge ödemezsen kebek Farimini yaptı dünyaga Bir mıngayıptır gülüm Şatlığımı ləşib yürüyməli Bal günlərdən yaşlıqımə Bəqiyə uğrayməli 18 yaşım yazı Mən güldüməzsən gibi Arimin yaktı dünyağa Bir mıngayıp bir gülük 18 yaşım yazı Mən güldüməzsən gibi Arimin yaktı dünyağa Bir mıngayıp bir gülük Yaşlık atmanda 18 yaşım yazı Ben güldümezsen göbek Arimine yaktı dünyaga Bir mıngayıp bir gülük 18 yaşım yazı Ben güldümezsen göbek Arimine yaktı dünyaga Bir mıngayıp bir gülük Yaşlığım hayallarım Yaktı durmuş kinligine Kalkılıp duyamadım 18 yaşım yazım Ben güldümezsen kebek Farimini yaktı dünyaga Bir mıngayıp bir gülük 18 yaşım yazım Ben güldümezsen kebek Farimini yaktı dünyaga Bir mıngayıp bir gülük Farimini yaktı dünyaga Bir mıngayıp bir gülük Рахмет. Зур рахмет барыгызга да. Кызлар сезге дә рахмет. Менә хөрмәтле дуслар, яңа гына яңгыраган җырыбыз махсус Казаныбызның шибәр кызларына, менә шундый матур кызларына багышлап иҗат ителгән җыр иде. Композиторыбыз Азат Хусейновның 18 яшым язы дигән җыры булды. Хәзер сезнең өчен шушы композиторыбыз Азат Хусейнов тагында бер җырын җырлап узам. Бүгенге шушы концертта шушы залда утыручы барлык әниләр өчен бу җырымны башкарам. Сүзләрен Илсур Хөснетдинов иҗат итте, кийин Азат Хусейнов кичер әнкәм ачуланма.
Eşkem başım yemesinin alıda Vuruşlarım belki yazayım Yüzlerime karab bağlam diye Yıma tağın bir uyulmayım
Рәхмәт. Зур рәхмәт. Хәзер тагы да бер җырымны башкарам сезгә. Инде байтагызның күңелләрендә, йөрәк түрендә үзенең матур гына урынын алган җырым дип уйлыйм. Башкортстаннан килгән җыр Ризван Хакимовның үзе иҗат иткән шигыренә язган җыры «Елама, ярсыма». Ашмады гамәлгә ант итеп бирешкән вәгъдәләр елама ярсыма син үзең гаепле барысына Gayetli barısına Sünde o, sünde o Yüzünüz ağızgan nefretten Yılama, yarsıma Sin üzün gayetli varsına Yılama, yarsıma Sin üzün gayetli varsına Bulutlar, paralar, ışanır, kıskartır ananı. Yılama, yarsıma, yılmayıp gelirken karşıma. Yılama, yarsıma, sin üzün gayetli barısına. Yılama, yarsıma, yılmayıp gelirken karşıma. Yılama, yarsıma, yılama, yarsıma. Рәхмәт. Егетләр. Азат, Ринат һәм Илгизәр. Истә калдырырга җиңел бит, әйме? Онытмагыз, кызлар. Бик зур рәхмәт. Менә безнең концерт группабыз соңгы араларда, соңгы айларда әзрәк үзгәреп китте. Яхшы якка дип әйтсәм, дөрес булыр. Менә үзебезнең бригадный подряд дип әйттеләр әле бүген. Бер җегетебез көй яза, икенчесе шигырь яза. Чыннан да шулай булып чыкты. Менә әле безнең Азатның җыр язуыннан илһамланыпмы, әллә башка бер нәрсәдәнме илһам алып, баянчыбыз да җыр язып куйды. Ринат Сибгатуллинның өр-яңа җырын сезгә хәзер җырлап узам. Бу җырны тыңлаганда яшьлек чакларыгызны искә алырсыз. Беренче мәхәббәтләрегез белән капка төбендә басып торган чакларны искә төшерсез. Беренче сөенеш, беренче аерылышкан вакытларны искә алып тыңлагыз бу җырны. Шигырен Алмаз Хәмзин иҗат итте, көен Ринат Сибгатуллин. Калды сагышың.
Tirledem ağası bu yaşda yaşır Kapadı bilerine Damada kübregime Başı güz yeşilleri Kaldı savışım Kapadı bilerine Damada kübregime Başı güz yeşilleri Kaldı savışım Ulganayma qarab, yıldızlarını sanab, ümit sirtide sinek paraşı. Kapat üflerine, damda kübregime, başı güz yeşilleri. Kaldı savışım Azılı jiller iskeş Yıkızarıp gütkeş Min canımına işittek Mamalı tavışım Kapat üflerine Damda kübregime Başı güz yeşilleri Kaldı savışım Abın şeyler giyle Yürek şuna böyle Tütesini hama Yazmaz kavuşum Fakat üflerine Damda kübregime Başı güz yeşilleri Kaldı savışım Kapat üflerine Damda kübregime Başı güz yeşilleri Kaldı savışım Başı güz yeşilleri Kaldı savışım Kaldı savışım Kaldı savışım Ринат Сибгатуллин һәм Алмаз Хәмзин. Менә бу җегетләр яздылар җырны. Алып куй, рәхмәт. Рәхмәт. Син былай гына тиз генә котыла алмассың әле, Алмаз. Шулай бит инде. Миңа бүләк иткән чәчәк белән алай булмый. Әзерләп торында. Хөрмәтле дуслар, хәзер сезнең өчен бер күңелле генә җырыбызны җырлап узам. Софиян Ибраһимовның Рауил Фазлыев шигыренә иҗат иткән җыры Йөрәгеңдә кем икән? Açılmagan birlərgə bu məxəbət digər
Belirge yüreğini yüreğimdeki diken Gözlerinden inşallah yüreğimdeki diken Belirge yüreğini yüreğimdeki diken Yüreğimi Qaraşlarımsız iken Ayşıqlıqdan digen idim Aşık bulut biz iken Gözlerinden inşallah Yüreğimdeki diken Belirge yüreğini Yüreğimdeki diken Anlaşırlar çok yüreğimi Bir yılmaysan şu gitken Yılmayşı benim akara Yılmayşı bir üzüksem Gözlerinden inem gözler Yüreğimdeki diken Belirge yüreğini Yüreğimdeki diken Gözlerinden inşallah Yüreğimdeki diken Belirge yüreğini Yüreğimdeki diken Gözlerinden inşallah yüreğimdeki diken Belirge yüreğini yüreğimdeki diken Gözlerinden inem gözler yüreğimdeki diken Belirge yüreğini yüreğimdeki diken Belirge yüreğini yüreğimdeki diken Yüreğimdeki diken Yüreğimdeki diken Yüreğimdeki diken Rahmet. Oy, elmeli. Oy, elmeli. Şanlıyımının kulları Salavat küpere kebek suğa vargan yıllar Oh şabattağı yak, şabatta başıkta yak Sızlık bitken paramı yak, işi göbek sıkta yak
Жаныйымның тұллар, салауат көпір кебік суға барған жоллар. Шабыттағы шабыттағы шыққайық, сызылып кеткен қарамайық, іші көбәк қойып. Кеткен емшақ кеткен жаныйымның тұллар, салауат көпір кебік суға барған жоллар. Шабыттағы шабыттағы шыққайық, сызылып кеткен қарамайық. Озат достым, сенікі сорашу. Екінші жолы қораға мандырып келерсің. Неше көбәсің Рахмет. Менің бәқіт юлар шақта аяғым сиңа кейін қалам. Ауылның яшіл ширемін сағына бір балам. Юк кетмеймін, еш кетмеймін, мен сенен ауыл қайын. Қайынлы жел қақпалы, ғазиз туған яқпайым. Юк кетмеймін, еш кетмеймін, мен сенен ауыл қайын. Қайынлы жел қақпалы, ғазиз туған яқпайым. Uşaq yanında kişilərim, köngəlli oyunlar. Yox gitmeyməli, heç gitmeyməli, min sizdən olmayım. Ayınlı jil papalı, ғазиз туған яқпайым. Azıktırma sin balam, fayda jilek bulutları, yeşil şiremin fayda. Yok gitmeyməli, heç gitmeyməli, ben sindən olmayım. Bayınlı jil papalı, ғазиз туған яқпайым. Yok gitmeyməli, heç gitmeyməli, ben sindən olmayım. Bayınlı jil papalı, ғазиз туған яқпайым. Yok gitmeyməli, heç gitmeyməli, ben sindən olmayım. Bayınlı jil papalı, ғазиз туған яқпайым. Bayınlı jil papalı, ғазиз туған яқпайым. Зөфәр Билалов.
гармун, яшьлек юлдашым, шатлыгым, хәсрәтем. Син минем кайгылы минутларымда күңелемне юаттың. Рәхмәт сиңа. Хәтерлисеңме? Безнең колхозның нәселле үгезе минеке төсле алмаз исемле иде бит. Гарлыгымнан җир тишегенә кирип китәрдәй булып йөрдем. Кара мунчаларга кирип сине тарткалы идем. Ачуланма. Мыйыгы чыгып килә торган егетнең исеме белән үгезнеке бер төсле булсын инде. Язмышым миңа ни язган, әйтеп бирче киләчәк. Гомерләрең алда әле диеп әйтте күрәчәк. Гомерләрең алда әле диеп әйтте киләчәк. Мүкләк Сайма кызы Миләүшәдә Пеләмәнне дип үртиде. Үзенең дә исеме Чыпчык белән сыерга гына куша торган инде югыйсә. Соңыннан горурланып йөрдем. Ну малай гайрәттә иде инде адашта. Андый үгезләр юк хәзер. Гармоным минем, хәтерлисеңме? Егетләр, кызлар уенлыкта уйнап, биеп, җырлап, көлеп, иләренә таралышалар иде. Ә мин сине шыңгыртатып ялгыз утырып кала идем. Мүкләк Сайма кызы Миләүшә дә көтүче Шакиргә чыкынды. Гомремне кем уртаклашыр, әйтеп бирче күрәчәк. Гашыйк булып сөеп кара диеп әйтте киләчәк. Гашыйк булып сөеп кара диеп әйтте киләчәк. Менә хәзер яшим инде Ассиминатор Зөбәйдә белә. Бер башыма бер төсле исемле ике хайван белән яшәп булмас диде дә, мине калдырып үгезне пештерде. Бөтен колхоз сыеры утырып җылады. Ә хатын Зөбәйдән әйтәм, адаш кебек булдыра алмый. Бызаулары әллә ни төслерәк килеп чыга. Бөтен сыер псих булып бетте. Син мине шәргә өйрәттең, алкаш. Туйдан туйда жүріп. Жара ачуланма. Гармоным минем. Исеңдәме? Дусларны солдатка азаттык. Кызларны кияүгә, беренче мәхәббәтне ычкындырдык. Бүген капка төпләренә барып бер җырларыбыз әлегәме? Сугышсыннан әле тагын Шакиры белә. Хатын кайтканчы бер моңаеп утырыйк әле. Беләм, сине дә яратмый ул. Яратса, ишеңне төртеп тишмәгән булыр. Хаман шул бер сүзне капатлый. Хаман шул бер сүз. Әнә күрше ирләре, әнә күрше ирләре. Күршенеке зур булып күренәди. Бинеке дә Аллага шөкер. Ләкин алар гармон уйный белмиләр. Зазамыш. Рәхмәт бик зур.
Siz özüm yazgan Гармон белән сөйләшү дигән менә шундый юмористик әйбер укыдым, шуны тыңладыгыз. Рәхмәт сезгә. Бөтенегездәгән үзегезнең авыллардагы нәселле үгезне искә төшердегез бугай. Рәхмәт. Сезнең дә кушаматыгыз шулай булсын. Рәхмәт. Концертыбызны, җырларыбызны, моңнарыбызны дәвам итә Зәйнәп Фәрхетдинова. Буйында үскән таллар чакыра мине сагынып, туган авылым сарлыга айдан хәчә башланып, тарта мине үзенә, туган авылым нурлары истә Балыр мәңгегә яшьле болыннары тарта мине үзенә, туган авылым нурлары истә балыр мәңгегә яшьле болыннары. Урман болыннары мине көтә җәй саен, ирендә ялгызлыктан моңая бер калтайын, тарта мине үзенә, туган авылым нурлары истә балыр мәңгегә яшьле болыннары. Başında sıkmaktan izlerimni izlerim, yaşlığımı tabalmağaç yığanım min düzmenim, tarta minni üzüne, tuğan avlım nurları istə Балыр мәңгегә яшьле болыннары тарта мине үзенә, туган авылым нурлары истә балыр мәңгегә яшьле болыннары истә балыр мәңгегә яшьле болыннары. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, рәхмәт сезгә. Сезнең өчен башкарган бу җырыбыз Илфат Дәүләтшинның Илсур Хөснетдинов шигыренә иҗат иткән җыры булды. Бу җыр минем туган авылым Сарлыга багышлап язылган җыр иде. Сарлы, туган авылым Сарлыга дип аталган. Хәзер Азат Хөсәйновның сезгә таныш бер җырын кабат ишеттерәбез. Мансур Гыйләҗев шигыренә Сагышлы җыр.